Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Пенсия 2 тапкыр арттырыла, әлеге үзгәрешләр кемнәргә кагыла? Балаларга күңел ачу һәм концерт программалары, мәктәп кирәк яраклары сатып алуга сертификатлар, шулай ук акчалата бүләкләр. Шатлык яшьләр үзәгендә хәрбиләрнең 1нче сыйныфка барачак балаларын җыйдылар. 80 яшькә җиткән пенсионерларга Россиянең социаль фонды картлык буенча имения пенсиясенә фиксацияләнгән түләүне 2 тапкыр арттыра. Татарстанда мондый өстәмәне 140 меңнән артык пенсионер ала. Толырак алдагы материалда. 2023 елның 1 гыйнварыннан картлык буенча фиксацияләнгән түләү күләме 7567 сум тәшкил итә. Артканнан соң ул 15134 сум булачак. Социаль фонд бүлеге җитәкчесе Руслан Шәңгәрәев сүзләренчә, әлеге түләү автомат рәвештә билгеләнә, бер каяда барырга кирәкми. Шунысын да әйтергә кирәк, беренче төркем инвалидларга бу яшькә җиткәч түләүләр икеләтә артмый, чөнки алар инде шундый ук түләүләр ала. Бер үк вакытта ике нигез буенча арттыру закон белән каралмаган. Безнең шушы категория вәкилләр, алар үзләре теләп, үзләре артыннан көн күреш эшләрендә ярдәмче билгеләү мөмкинлеге бар. Әлбәттә инде бу ярдәмче безнең эшләми торган булырга тиеш, пенсияны алмый торган булырга тиеш. Бу очракта пенсия белән бергә 1200 сум акча күчә торган була. Һәм бу акчаны безнең 80 яшьлек абыйлар, апалар дип әйтергә кирәк, килешеп шушы ярдәмче белән бирәләрме, бирмиләрме, үзләре бер төп фикергә килергә тиешләр. Әмма шолалар бу хакта башка фикердә. Алар әйтүенчә, пенсияләр билгеле бер яшькә генә җиткәч түгел, эш стажы буенча да индексацияләнергә тиеш. Все по-разному тратят. У кого семья большая, много надо. Не знаю, не могу сказать, девочки, извините. Какая вот должна быть? Чтобы и на хотя... хотя бы 40 тысяч. У меня 32 тысячи, но мне не хватает. Так что самое малое это надо 45-50. Индексация тем более надо с 80 лет повышать, на лекарства нужно, на все нужно. Не минимум 150, наверное, не меньше, потому что все дорожает. Я вот на 20 тысяч проживите, вас проживет на 20 тысяч я получаю. А мне всего 69, до 80 лет мне еще не дожить. Пенсию надо прибавлять еще по стажу. Стаж, вот мы всю жизнь работали, стаж нам не добавили, да? Сделали нам это под потолок, как положено всем, под одно. Нет, мало платят, мало, тяжело жить. 40 тысяч. Только тогда хватит. У меня вот сейчас 28, за квартиру отдашь, за это отдашь, и остается что? Только на суповой набор, и все, больше ничего не остается. А так, если бы не было семьи, мне бы хватило бы 28 тысяч. Чолда барлыгы 11 мең кеше арттырылган пенсия ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Шатлык яшьләр үзәгендә хәрбиләрнең хатыннары һәм аларның быел 1нче сыйныфка барачак балалары җыелды. Балаларга күңел ачу һәм концерт программалары оештырылды. Мәктәп кирәк яраклары сатып алуга сертификатлар, шулай ук акчалата бүләкләр дә тапшырылды. Безнең төшерү төркеме балалар һәм аларның әниләре белән очрашты. Быел хәрбиләрнең гаиләләреннән булган 82 бала өчен 1нче тапкыр кыңгырау яңгыраячак. Кайбер сугышчыларның хатыннары балаларны тантаналы линейкага бөтен гаилә белән алып барачагына өметләнә. Икенче атнада кайтырга тиеш отпускага. Көтәбез бик нык кыз белән. Ирем дә кызны мәктәпкә алып барырга бик тели. Шуңа планда 1 сентябрьгә барырга бергә. Шулай ук булачак 1нче сыйныф укучылары укы елы башлануын түземсезлек белән көтәләр ди әниләр. Алар санарга, укырга өйрәнгән һәм үз осталыкларын күрсәтергә әзер. Пока у нас желание есть учиться, то есть ребенок ждет 1 сентября. Нам даже дали стихотворение, чтобы ребенок как бы на линейке рассказал стихотворение. То есть старший сын у нас идет в 11 класс в этом году, младший идет в 1 класс. То есть старший флагоносец, младший будет рассказывать стихотворение. Шаллыда хәрбиләрнең гаиләләреннән булган барлыгы 873 бала исәпләнә. Бу 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныф укучылары. Аларның һәрберсенә мәктәп кирәк яракларын сатып алу өчен 5000 сумлык сертификатлар тапшырылды. Ә булачак 1нче сыйныф укучыларына бу сума 3 тапкырга күбрәк. К тем 5 тысячам сертификаты, которые они получили, депутаты городского совета, каждый из своих
личных средств из заработной платы выделили по 10 тысяч рублей на каждого ребенка. Итого в сумме получилось 820 тысяч рублей. Я хотела сказать еще раз спасибо большое за такую поддержку. Очень приятно. Да, мы готовились к школе, мы уже готовы, все закупили. Также она в садике также занималась. Она и считает, и пишет. Так что мы полностью готовы. Я хочу, потому что у меня друзья есть, не сильно много там. У меня только один друг и одна подруга. Подругу зовут, не помню как, а друга зовут Эмиль. Это, друг нашей воспитательницы садика. Шәһәр мәре билгеләп үткәнчә, киләчәктә хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә мораль яктан гына түгел, матди яктан да ярдәм күрсәтеләчәк. Мәсәлән, балалар мәктәпләрдә бушлай ашаячак, балалар бакчаларына һәм төрле түгәрәкләргә йөргән өчен түләмәячәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Тәмле файдалы һәм арзан бәядән Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәр халкын кабат сөендерә. Балык деликатесларының зур ассортименты һәрбер тәм-том яратучының зауыгына туры киләчәк. Аларны Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Пробуйте нашу чавычу, обалденная, нежная, малосольная, тает во рту. Киштәләрдә барлыгы 35 төрдән артык балык бар. Чавыча, ак балык, палту, сынерка һәм башкалар. Лидерлар арасында кызыл уылдык, ул эре бөртекле, диаметры 7 мм-га кадәр җитә. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Слабосоленая, она богата витаминами и микроэлементами. Детишкам, беременным, это же натуральная икра. Ерак көнчыгыштан килгән деликатеслар тәмле генә түгел, файдалы да дип билгеләп үтә белгечләр. Чөнки аларда витаминнар һәм микроэлементлар күп. Өстәвенә деликатеслар озак вакыт суыткычта саклана һәм тәмле, файдалы үзлекләрен югалтмый. Только сюда привозят камчатские изделия. Поэтому приходим каждый раз сюда. Нам очень нравится чавыча слабосоленая. И всегда берем ее. Мы храним ее в морозильной камере. И каждый раз отрезаем столько, сколько нам нужно. Она подтает и кушаем. Чавычу, белорыбицу пробовала. Вкусную икру. Замораживаю, на кусочки режу. Дочке купила себе. Не первый раз. Мне очень нравится. Камчатка ярларыннан тәмле балык һәм уылдыкны 26 августка кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга һәм тәмен татып карарга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 21 по 26 августа. ТЦ Green, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Творог 9% 300 грамм 87,50. Каша овсяная, обед без бед в ассортименте 5,70. Все нужное по низким ценам. Требуется супервайзер. Продукция АО «Макфа». Зарплата от 70 тысяч рублей. Телефон 8 965 610 59 19.